Сабантуй? Для первого раза вообще шикарный Сабантуй, я считаю. Отличная организация, атмосферно очень. Я думаю, что немало народу для первого раза. Организаторам огромный респект. А вы уже успели обойти шатры, национальные игры, блюда посмотреть? На самом деле я 3 круга обошла, я же говорю, атмосферно, я сфоткалась, видео сняла, очень такой наш татарский, там башкирский колорит присутствует, это круто, это уровень. А в этом году это ваш первый Сабантуй или вы уже в других городах бывали? Это 8-й Сабантуй, да, потому что у нас в Татарстане мы много в районах, деревнях были Сабантуи. Как вам наша молодежь татарская в Москве именно? Достаточно такая продвинутая, интересная. Они не похожи на наше поколение абсолютно. И я им по-доброму завидую, потому что у них огромные возможности реализовать себя и вообще заявить о себе. Даже вот возьмите ваш штаб, столько всего там происходит, да, взаимодействие там, наверное, и семьи рождаются. Представляете, как это круто? Сохраняют традицию, сохраняют брак между татарами, это же, это супер. А какие вы замечали отличия между сабантуями в разных городах? Отличия, конечно, есть, менталитет разный у людей. Вот. Здесь, в Москве, народ ностальгирует, конечно, и им интереснее послушать татарские песни больше, скажем так. А какой город вас встретил прям очень гостеприимно, прям запомнилось приятно? Я так не могу выделить, у нас вообще татарский народ гостеприимный. Куда ни пойдешь, везде хорошо встречают. Эшпашмак, габадия, шак-шак. Так что вот как-то так. Хәерле кич булсын, әйе, сезгә дә. Менә татар яшьләре турында нәрсә әйтә аласыз? Татар яшьләренең бик зур киләчәге бар. Яшьләребез бик тормышка матур карыйлар. Һәм алдынгы фикерле егетләр, кызлар безнең. Дингә дә, милли мәсьәләләргә дә бик матур карашлары бар, үз аңлары да бар. Хәзерге заманда менә бу заманга туры килә торган булдыклы кешеләр күп кирәк милләтебезгә. Менә шуңа күрә дә, әгәр дә татар милләтендә безнең менә мондый егет кызларны тудырып, үстереп, күтәрә алсак без, ул вакытта менә милләтебезнең дәрәҗәсе дә арта. Ул вакытта инде безнең менә милли үз аңыбызны, дини үз аңыбызны саклау да булачак. Шуңа күрә яшьләребезгә хәерле тормыш телим. Афәрин, булдыралар, бик матурлап яшиләр. Менә динне дә һәм мәдәниятне дә икесен дә үрелдереп, тормышны матур гына алып барырга кирәк. Ә менә сезнеңчә безнең татар гореф-гадәтләрен саклар өчен тагын нинди чаралар үткәрергә була? Ул безнең, әлбәттә, инде ерак дәверләрдән калган гореф-гадәтләребез бар. Аларны өйрәнергә кирәк, аларны югалтырга ярамый, ул тамырларны. Һәм менә хәзер бит инде бу безнең яңа тормыш, яңа менә бу үзенчәлекләр бар. Искусственный интеллект дигән, цифровизация дигән нәрсәләр бар. Менә аларга да әзер булырга кирәк. Әгәр дә без артта калсак, бу яңа дөньяга туры килмәсәк, ул вакытта безнең тормышыбыз матур булмаячак, әлбәттә. Ә менә бүгенге Сабантуй белән сез довольнымы, шулай әйтик? Әйе, менә безнең инде мөфтиятебез дә һәм Россия мусульманнары дини җыены да бу бәйрәмне әзерләгәндә татар оешмалары белән, менә безнең үзебезнең татар оешмалары белән дә бар бергәләшеп, менә аларның инициативасы белән булды бит менә бу мәчет төзүне сорау да. Һәм менә бу җирлектә менә татар, башкорт милләтен җыештыра торган менә безнең бу бәйрәмне уздырыйк диеп тә менә шул теләк булды. Һәм аны шәһәр даирәләре дә, федераль даирәләр дә хуплап чыкты. Һәм шуңа күрә менә бүген бик оешкан дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә менә бу бәйрәмебез бүген уза. Бу Сабантуй һәм башкарган эшләрегез өчен сезгә зур рәхмәт. Сезгә уңышлар телибез. Бергәләп төркем кушылып, яме? Төшерәбез видеога, кычкырып җырлыйбыз һәммәбез дә. Аннары чыгарам бөтен сторисларга ла берсе. Күрсеннәр мәскәүләр нинди икәннәрен. Бергә! Гомер мизгеле генә бит ул, кадерен белми минутының. Сөйләп, сөеп яшәүләре бәхетнең үзе икән ул. Бергә! Гомер үтеп бара, йөрәк. Ә менә концертка тикле сез Сабантуй майданын урап чыктыгызмы? Чыктым. Әллә ничә тапкыр, миллион тапкыр фотога төштеләр, бик приятно, бөтенесе таныйлар, күзлек киеп бит әле теге. Вроде бы ярты бит ябылган, бары киләләр, төшәләр, бик приятно, Аллага шөкер. Бу Сабантуй быел сезнең беренчеме или сезнең уже барган бармы? Бу Сабантуй беренче түгел инде, әлбәттә, бер бишенче, алтынчыдыр. Безнең бит инде Татарстан буенча да инде бик күп Сабантуйларыбыз гөрли, барысында да чыгыш ясарга тырышабыз. Без сезне көтеп калабыз Мәскәүдә. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Прямо Мәскәү тамашачысы честно аерылып тора. Шундый якын, шундый җылы. Рәхмәт, миңа бик ошады. Я прямо очень вдохновлена и вот прямо энергия белән кайтып китәм алай берсе. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, кызлар. Кара әле күземә, күзеңә, анда сыйгар икән, сиңа карасаң үзеңә. Ике зәңгәр күлдә йөзәләр яратышып, яшь гомерләр үтә китә, җырлый әле парлашып. Всем здравствуйте. Вот сегодня прошел Сабантуй у нас. Здесь это праздник окончания посева урожая, который люди отмечают после того, как заканчивают сельскохозяйственные работы. Он сопровождался различными соревнованиями по борьбе на поясах, в том числе был гиревой спорт, в котором я принял участие, вот занял второе место в категории 85+. Гири были по 16 килограмм, как бы две гири. Это был длинный цикл, называется, поднял 8,6 раз. Я думал, что это будет первое место, но один парень меня обогнал, занял первое место. Вот. А мне досталось второе место. Поэтому вот, ребята, занимайтесь, тренируйтесь, развивайтесь, ведите здоровый образ жизни и никогда не сдавайтесь. Все у вас в жизни получится. Как вам сегодняшний Сабантуй? Все очень нравится, давно не была на таком. А вы ходили на Сабантуй в детстве? Конечно, каждый Сабантуй. И даже участвовала в нем. Какие-нибудь приятные воспоминания оттуда, наоборот? Наверное, как мы танцевали, на Сабантуй участвовали, активности. И, конечно же, сладости, которые там давали. А вы уже посещали вот московский Сабантуй до сегодняшнего дня? Нет, это первый раз. Что скажете? Мне все нравится, правда, хотелось бы больше активности для молодежи. Ну, небольшую можно, не только детский уголочек там. Ну, мы ждем вас 5 июля на московском Большом Сабантуе и на дискотеку после нее. Конечно, конечно, мы все будем там. Здравствуйте. Здравствуйте. Я слышала, что вы сегодня первый раз на таком мероприятии. Как вам оно? Мне, если честно, я сам не татарин, но первый раз в жизни на Сабантуе, и мне очень здесь нравится. А вы уже попробовали национальные блюда? Да, к сожалению, я не ем сахар, поэтому попробовал только, скажем так, не сладкие вещи, но мне они очень понравились. Особенно мне очень понравилась борьба на поясах. Хотелось бы чуть побольше разнообразных конкурсов, как, например, вот как для детей сидеть на бревне или там что-то кидать, прыгать в мешках. К сожалению, не только для детей, а так очень хотелось бы, да, поучаствовать. А вот 5 июля будет Большой московский Сабантуй, вы его посетите? Конечно, обязательно. Здравствуйте, меня зовут Анжелика. Мы в павильоне по мастер-классам. Здесь у нас представлено 3 мастер-класса. Мастер-класс по арабской каллиграфии, по росписи, мастер-класс по вышивке и мастер-класс по созданию брошек из фетра. Как видите, ребята с удовольствием его занимаются, и фетр мы используем вместо кожи, чтобы сделать такие брошки, которые имитируют мозаику из кожи. И обычно такой техники вышивают татарские сумаки, допустим, шьют. Или же, например, подушечки, какие-то украшения. Вот, и мы пытаемся ее сымитировать. У ребят, как видите, получается прекрасно. Добрый день. Сегодня приехал в Москву на Сабантуй. Очень классный праздник. Спасибо, что пригласили меня. Сегодня принял участие в соревнованиях по гиревому спорту. Так получилось, что я стал абсолютным чемпионом, поднял 2 гири по 16 килограмм на 100 повторений. Стал абсолютным чемпионом в этой весовой категории. Хороший праздник, классные певцы. Посещайте такие праздники побольше. Всех зову. Будьте здоровы, занимайтесь спортом. Всех благ всем. Сегодня я впервые посетила Сабантуй. Впечатления максимально яркие, эмоции просто невероятные. Сегодня проводили мастер-класс вместе с моей преподавательницей. Было очень здорово, очень классно. Все ребята максимально талантливые, все выступающие сегодня на сцене Просто замечательное творчество, солнечно, ярко, все очень классно. Хош килдегез безгә Сабантуйда в следующем году.